Көзгө аша, йөзіңдегі һәр бір күзәнәктә сулық отуям. Койсы йылдызларның тузанынан жиған икән сине бу дөнья. Үзем барлар идем, һәр койсының сиңа сіңіп калган билгесен. Тик син, башкаларны коткарганчы, үзеңдәге шикне кой дисең. Кыюлам да төшәм шигем белән. Һич шиксезлек тизрәк үтерсә. Шуңа, сүзең сайын терсәк тешлим. Туташ канда инде ул терсәк. Синең шикне һич бер көзгө тапмый. Койсы шиксезлекне бүлгәләп, койсы аллаларның терсәк канын салган икән сиңа бу галәм. Син тулайым шулар каныннан һәм туташ борчудандыр, күрәсең. Көзгө йоткан койсы күзәнәк соң. Шик һәм борчуларның төрбәсе.